Бу атнада лайыклы ялдагылар кояшлы ак ял зонасына спорт чарасына җыелды. Россия Пенсионерлар союзының район бүлеге һәм ветераннар советы чакыруына кушылучылар шактый иде. Россия Пенсионерлар союзы пенсионный фонд белән бергә эшли һәм аның программасында күбрәк менә шулай сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, спортка җәлеп итү пенсионерларны һәм төрле укулар оештыру. Абый апалар спорт киемнәреннән барысы да диярлек чаңгы тоткан. Теләүчләр аны прокатка да алып торды. Шарадан медицина хезмәткәрләре дә читтә калмаган. Өлкәннәр табиб киңәшендә тыңлады. Шушы коронавирус чорында да, сау һавада, особенно ул яшьтәге кешеләргә сәламәтлеге рөхсәт итсә, әлбәттә монда килергә кирәк, йөрергә кирәк. Монда килеп үзләренең балаларын, оныкларын да алып килергә кирәк, аларга өйрәтергә кирәк. Җыелу сәгатен көтмичә, Ак буендагы чаңгы трассасын урап килүчеләр дә бар иде инде. Татарстан урамында яшәүче бу апаларны кышның зәмхәрир салкыннары да куркытмый икән. Карны көтеп алабыз, кар яу белән һәр көнне без чыгабыз, алай без салкын җылы дип тормыйбыз. Ирәндек, Аллага шөкер. Инде яшьләребез 70-кә таба барса да, яшьләрдән калышмыйбыз, уздырабыз да рәлди барабыз без. Бөтенегез дә чыгыгыз, менә монда соңгы юк дип йөрмәгез, монда прокатта эшли. Җәй көнне һәр көн җылы көн булса, Акбуена барабыз, суырак булса, велосипед белән йөрибез, велосипед юллары да бар. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Мәктәп юлларыннан ук спортны яраткан Рафис Хабибуллин әнә лаеклы ялга чыккачта бу дуслыкка хыянәт итми икән. Сәламәтлек өчен саф һавада йөрүнең, спорт белән шөгыльләнүнең файдасы әйтеп бетергесез зур ди ул. Бер хәрәкәтләнмәгән җирдә калмый. Бөтен группа мускуллар да хәрәкәттә була һәм бөтен яклап та үсешкә, кешенең сәламәтлеге үсешенә ярдәм итә торган спорт. Хәзер үзем белән түгел, балалар гаиләләре белән йөриләр. Почти көн сайын шушында кояшлы ыкның чаңгы юлларында алар йөреп кайталар. Әкренләп инде кеше җыела, менә инде лыжны тоже шуар өчен яратырга кирәк. Любой спорт түрен әкренләп ярата башладылар. Но мин уйлап торам инде, әкрен-әкрен шулай итеп кеше лыжыга тартылып бетәр дип. Бигрәк тә кемнәр чыга менә кичләрен йөриләрме, көндезләрен? Бигрәк тә инде безнең көндез инде күбрәк үз лыжылар белән төшәләр. Менә кемнәр өйдә тора инде. Кеш белән эштән соң сәгать 5-тә, 6-да уже инде кешеләр эштән кайткачтан балалар белән, семья белән төшәләр. Бәйрәм вакытларында менә балалар белән, кунаклар белән күбрәк чаңгы киеп, мәчетне карап кайтарып куйларын. Пенсиягә чыккач та җәмгыятьтән аерылып калмыйча, актив тормыш алып баручылар артканнан арта бара. Андыйларны чын мәгънәсендә мәңгелек яшьлек идеясы тарафдарлары дияргә була. Эшкә йөрмәгәч, спортка күбрәк игътибар ясыйбыз. Көн сайын шул спорт белән шөгыльләнәбез. Менә мин тенниска яратам, йөрергә иң күбе шунда йөрим. Һәм кайф булганда, табигатьнең һава торышы матур булганда, үзе тагып якын тирә мөхитне урап йөрим. Спорт комплексында теннис белән шөгыльләнәбез. Стел теннисы уйныйбыз. Әйтәм мөмкин һәр көн 5-тән 7-гә хәтле рәхәтләнеп уйныйбыз, шөгыльләнәбез, сәламәт яшәү рәвеше алып барабыз. Чаңгыда шуабыз. Бик шулай матур, күңелле иттереп яшәйбез. Сәламәт яшәү рәвешен сайлаучылар үз сафларына башкаларны да чакыра. Һәр көнне кичке сәгать 6-да Курай паркында һәм Яшьлек спорт комплексында җыелырга сүз куештылар. Скандинавча йөрүчеләр маршрутны шунда билгеләячәк. Хәер, өлкәннәрнең юнәлеше билгеле. Алар мәңгелек яшьлеккә атлый. Әлфинур Ногманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.